Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Кирүнең максаты эшче кадрлар әзерләү. Шоуда республиканың мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин булды. Шоу ТВның һава торышы чыгарылышында яңа алып баручы кем булды? Без җиңүчене игълан итәргә әзер. Габдулла Тукайның тууына 135 ел. Шоулар аның исемендәге скверда шагыйрьне искә алдылар, чәчәкләр куйдылар һәм әсәрләрен башкардылар. Соңғы тәулікті Татарстанда яшәүче 38 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалуда узган тәулектә коронавирусын тагын 16 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 26 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 20 310 очрагы билгеле. Аларның 17 383 терелгән, 5 узган тәулектә. Узын яллар көтелә, хезмәт хакы белән ни булачак? Исегезгә төшерәбез. Узган атнада Владимир Путин май бәйрәмнәре арасында эшләми торган көннәр турында указга кул куйды. Әлеге карар COVID-19 таралу тенденциясенең саклап калу, ил гражданнарының сәламәтлеген ныгыту максаты белән кабул ителде. Тиешле документтагы тексты буенча 2021 елның 4 маеннан 7 маена кадәр хезмәт хакы саклап калына һәм эшләми торган көннәр дип билгеләнгән. Шулай итеп 1 майдан 3 майга кадәр һәм 8 майдан 10 майга кадәр бәйрәм көннәрен исәпкә алып, россиялеләр быел 1 майдан 10 майга кадәр ял итәчәк. Шалуда эш визиты белән республиканың мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин булып китте. Визитның максаты эшче кадрлар әзерләү. Шалу политехника көллиятендә Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы коллегиясе утырышы узды. Ни өчен һөнәри белем бирүне үстерү мәйданчыгы итеп политехник көллиятен сайладылар. Хәбәрчебез материалында. Безнең көллияткә рәхим итегез! Очрашу политехник көллиятенең уку остаханәләре буенча экскурсия белән башланды. Кунакларга фрезерлау установкаларын эретеп ябыштыру һәм әзерләү участокларын күрсәттеләр. Әлеге майданчыкларда металл конструкцияләр җитештерү буенча компетенциядә WorldSkills халыкара чемпионатында катнашу өчен милли җыелма команданы әзерләү бара. С 2019 года мы получили статус ресурсного центра распоряжением Кабмина и получили соответствующие материально-техническую поддержку в материально-техническом плане. То есть сделали ремонт учебного корпуса, мастерских и, соответственно, оснастили по современным тенденциям, требованиям уже и оборудованием соответствующим. Уку барышында студентлар практиканы шәһәрнең зур предприятиеләрендә узалар. Республиканың мәгариф һәм фән министры сүзләренә караганда, хәзер Татарстан эшче кадрлар әзерләүгә зур игътибар бирә. Политехник үзәктәге лабораторияларны күргәннән соң мин шаккаттым. Иң беренчедән монда янып торган, менә үзенең эшен сөйгән, яраткан хатын-кызлар эшли. Аңлыйсызмы? Бу минем өчен яңалык. Күп җирдә менә шундый авыр участокларда бәйтегендә хатын-кызлар үзләренең көчен биреп, белемен биреп, кайбер вакытта ирләр эшли алмаган эшләрне дә балаларга өйрәтеп, нәтиҗә алалар. Шуңа күрә бары тик уңышлар гына, исәнлек, саулык һәм матур киләчәк. Эш бирүчеләрнең фикерләре дә тыңланачак, базар ихтыяҗлары да исәпкә алыначак дип билгеләде Илсур Хадиуллин. Татарстан Республикасында барлыгы 41 ресурс үзәге булдырылды. 2021 елда тагын икесен ачарга планлаштыралар. Подготовка у них к демо-экзамену, где проходит демо-экзамен сдают. И также мы готовимся по компетенции электромонтаж WorldSkills. Демо-имтихан дөнья стандарты таләбе. Әгәр укучылар БДИ тапшыра икән, демо-имтиханнар да тапшырырга тиеш. Алар ярдәмендә студентлар Россиядә генә түгел, чит илләрдә дә эш таба ала. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезнең дә берәр нинди проблема бурчыса кешатыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтендә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылыш сезнең мәсьәлә хәл ителер.
Шалытывының хауа тыршы шығарылышында яңалы барушы кім болды, біз жеңушіні иғлан етерге әзір. Исігізге шырабыз біздің Инстаграм аккаунтында тілегі болған әркім өзіне ұшаған кіші үшін тауыш бере алды. Барлығы тауыш беруде 2000-ге яқын кіші қатнашты. Оларның 9% Валерия Павленко, 28% Юлия Кириллованы сайлады. Айсулым Насибулина көплер үшін жеңуші болды. Оның үшін 52%-тан артық тауыш берілген. Тезден нәқ міне олы сізге хауа тыршы турында мәғлүмәтләр берешек. Бүгін бүйік татар шағиры Ғабдулла Тоқайның туына 135 ел толды. Оның әсерлерін бүтін дүния бойынша балалар да үлкеннер де біле. Шағырдың шиғырлары көп кіне шет тілерге тәржіме етілген шүрәлі әкиеті герой татар халқы символларының бірсі болып тұра. Бүгін шаулар Ғабдулла Тоқайның оның исімдегі скверда еске алдылар, шешеклер қойдылар, һәм шағырның ең яқшы әсерлерін башқардылар. Ғабдулла Тоқайның туған күні нәқ міне туған тіл күніне белгілеп өтілем. Шағир образы көптеннен татар халқының символына өрілді. Көп кіне кішілер үшін ол герой һәм ең яратқан шағирлерінің бірсі. Он раскрыл именно народное творчество, именно татарского народа. Поэтому, наверное, до сих пор он чтится и до сих пор изучается. Он душу открыл, душу татарского народа. Мы росли, наши дети растут на его стихотворениях, на его истории. Это наша история, это наша национальность, это наша гордость. Оқушылар шағирның туған күні оңайынан оның ең яқшы әсерлерін оқыдылар, хайкел янына шешкелер солдылар. Мне нравится Ғабдулла Тукай тем, что у него стихи о природе, о красоте родного края. Он во всем видит плюсы и пытается это рассказать в стихах. Он за короткие годы своей жизни написал очень много произведений, которые читают взрослые дети. Его стихи очень патриотичны и призывают молодое поколение трудиться и учиться. Он сочинил красивые стихи на татарском языке, и он прожил очень мало лет. Ғабдулла Тоқай әдәбият һәм мәдәният үсешенә зур өлеш керткән авторларның берсе. Оның иҗаты татар халкы күңеленең бер өлешенә әверелде. Аның әсәрләре балалар бакчасыннан ук өйрәтелә башлый. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Александр Кащеев, Яңалыклар. Яз үзгәрешләр чоры Удмуртия күргәзмә үзәгенең зур бөтен Россия ярминкәсе кием салымны яки өй җиһазларын яңартырга, рационга тәмле һәм файдалы продуктлар кертергә ярдәм итәчәк. Ярминкә 27 апрельдә ачылачак. Төнья һәм Ерак көнчыгыш диңгезләреннән балыкларның киң ассортименты, Абхаз сырлары, удмурт казылыклары, яңа сыгылган майлар, Краснодар чәе, тәм-томнар, кулдан эшләнгән мармелад, шулай ук татлы Азербайҗан гранатлары, сатып алучыларны кием һәм аксессуарларның зур ассортименты, табигый косметика, үсентеләр һәм бакча кораллары көтә. Бу һәм башка бик күп әйберләрне бөтен Россия ярминкәсендә сатып алырга мөмкин. Бу юлы ул Чаллыда 2 атна булачак. Сатып алырга ашыгыз. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 27 апрель көне сәхәр 12 сағат 56 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 9 сәгатьтә башлана. Ураза вакытында ярамаган гамәлләрдән тыелып торырга кирәк. Шуларның берсе гайбәт сөйләү. Кеше турында Рамазан аенда гайбәт сөйлибез икән, яисә берәр нинди начар гамәл кылабыз икән, ул вакытта ул начар гамәл кат-кат булып өстәлә. Аның гынахы тагында зуррак, тагында күбрәк була дин белгечләре. Шуңа да гайбәтне тыңламаска тырышырга кирәк. Тоткан розаларыбыз кабул булсын. Бүгінге шулар иде. Мен Алина Валиева, сезгә уңышлы шатналар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приглашаем на ярмарку саженцев, рассады и инвентаря «Дача, сад, огород. Весна 2021» с 28 апреля по 2 мая в выставочном центре «Экспо Кама». За опыт ФК ЗТО приглашает на работу специалистов. Телефон 8 800 721 06.